Оршадағы үміт үзәгінде 370-тен артық бала тернәкләне узган. Алар Татарстанның төрле районнарыннан килгән балалар. Дәвалау курсы уңайлы мөхит федераль проекты нигезендә оештырылган. Нәни пациентлар янында хәбәрчебездә булып кайтты. Мөхәммәд Галимов үзәк белгечләре контролендә йөрергә өйрәнә. Күптән түгел генә аның мөстәкыйль йөри башлауына бөтенләй өмет булмый. Ул хәтта якыннары булышуыннан башка туклана да алмаган. Мухаммад у нас родился 7-м ребенком в семье. Были преждевременные роды. Он родился на 26 Мөхәммәд безнең гаиләдә 7нче бала булып туды. Вакытыннан алда тудырдым. Шунда ук безгә сәламәтлек белән проблемалар булырга мөмкин дип әйттеләр. Бик кичкенә, йомшак сөякле иде. 1 ел урында ятты, 2 ел авырлык белән генә утырды. Малайга церебраль паралич диагнозы куелган. 3 яшеннән бирле елына 2 тапкыр тернәкләнү курсларына килә. Алга китеш гаять зур. Малай гәүдәсен туры тота, җиңеллек белән әйберләрне кулына ала. Ялгызы башкыштан күтәрелеп төшә ала. Һәр ай сайын өмет тернәкләндерү үзәгенә мөмкинлекләре шикләнгән 30-дан артык бала килә. Стационар һәм ярым стационар дәвалау балаларга комплекслы Монтессори методикасы буенча дәресләр үткәрәләр. Мондый алым белән тернәкләнү меңләгән балага ярдәм иткән. Тернәкләндерү өчен безнең үзәктә барлык шартларда тудырылган. Тернәкләндерү җиһазлары байтак. Балалар интерактив күнегүләр белән шөгыльләнергә бик яраталар. Җиһазны быел сатып алганнар. Шулай ук яңа ел алдыннан иганәчеләр ярдәмендә тоз белән дәвалау бүлмәсен дә ачтык. Уңайлы мөхит федераль программасы буенча үзәктә церебраль паралич белән авыручы балаларны дәвалау өчен яңа җиһазлар, Атлант костюмы, Иксабот тренажеры, башка җайланмалар алынган. Тиздән үзәктә саф һавада шөгыльләнү өчен заманча балалар мәйданчыгы да барлыкка килә. Ләйлә Зайнуллина, Елизавета Жукова, Илдар Галаутдинов, Татарстан яңалыклары, Орча районы.